أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه. Alloh subhanahu va taologa hamd sana maqtovlarimiz, Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat shariflarimiz, salamlarimiz. Alloh subhanahu va taoloning shu muborak bo'lgan kunida, juma kunida shu shunda yig'ilishib, amal ibodatga deb Alloh taoloning rizolig'in, muhabbatin jalb etarga deb shu shunda yig'ilgan mo'min musulmon qardoshlarimiz, Alloh subhanahu va taoloning salami, ikki dunyo rahmati, barakati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo Qur'oni Karimda bizga murojaat etib narsa dey: afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu min qablihim kanu ashadda. Ikkinchi bir nida, ikkinchi oyatlarda, ya'ni yurmaslarmi ular yer yuzida, qaramaslarmi elekkigi qavmlarning hallarin, o'zlarına qadar bo'lgan qavmlarning hallarin ko'rmaslarmi dedi. Ikkinchi bir oyatlarında bek ko'p yerda, shul Muhammad surasida, Fatir surasida, Rum suralarida va kanu ashadda quvvatan va akthar amwalan deydi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo ayta, ular quvvat bo'yicha da, mol bo'yicha da, bilim bo'yicha da bek ulug' darajada edilar deydi. Ya'ni bizga narsa deydi, Alloh subhanahu va taolo o'zingizning tomirlaringizga qarag'iz deydi. Tarixdagi bo'lgan narsalarga qarab g'ibrat olg'iz yoki o'rnak olg'iz deydi. Tarixni tashlay ko'rmagiz. Chunki tarixi bo'lmagan kishining kelajagi yo'q. Yurigiz, qarag'iz, safar qilg'iz. Hatto ana ul kofirlarning shu bugungi kundagi fasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu mukazzibin degan, ya'ni yer yuzida yurigiz, yolg'onchilarning hallari nindi bo'ldi ekanligini ko'rigiz deb kofirlarga murojaat etgan oyatlarda bor. Hatto bizga da shulay yo'q. Bizga da shulay murojaat etdi. Kofir bo'lgan, Alloh taologa qarshi kelgan bandalarning hallari nechik bo'ldi? Yurigiz, qarag'iz, safar qilg'iz, ko'rigiz, fikrlagiz, tekshirigiz. O'zingizning turmushlaringizga bir tanqidiy qarash bilan qarag'iz. Ya'ni bir kritik qarash bilan qarag'iz. Analizlaysiz turmushingizni. Nindi holga tushishi mumkin? Kanu ashaddu quvvatan. Ular sizga qaraganda quvvatliroq edi, bek ko'p topqirlarga quvvatliroq edi. Va kanu akthar amwalan. Mollari da sizga qaraganda bek ko'p edi. Lekin hollari nechik bo'ldi? Nindi holga tushdilar? Nindi holga tushdilar? Eng birinchisi bu dunyoda qoldi butun quvvatlari, butun mollari bu dunyoga qoldi. O'zlari qayerga ketdi? O'zlari tuproq bo'ldilar. Ruhoniy ruhlarini Alloh subhanahu va taolo belgili bir o'rinlarga, g'alamil arvohlarga ko'chirdi. Ya'ni biz bilmaymiz, Alloh subhanahu va taoloning g'ilmini kirisha olmaymiz. Tomiring, tomiringni bilirga tegishsin. Musulmon bo'laroq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizga bildirgan bir so'zlari da bor. Ya'ni o'zingizning jiydi buvingga qadar bo'lgan bobolaringizni biligiz deydi. Biligiz, o'rganigiz. Tarixni bilmisha bo'lmay. Chunki og'och tomiri bo'lgandagina yemishin beradi. Tomiri bo'lgan og'ochning yaproqlar yaralarini bugun ko'ramiz, chechak otalar. Shulay kuzga o'zining yemishin beradi. Bizning da shulay kuzimiz yetar, bizda yemishin bizni beramiz. Ham bizda da shu tomirimiz teran bo'lgan. Babalarimizdan, otalarimizdan, abilarimizdan, anilarimizdan qolgan shu davom etila turgan bo'lsa, tomirimiz teran bo'lsa, inshaalloh taolo kelajagimiz, yemishlarimiz da bek mo'l bo'lar, tatlı ballı bo'lar, ham endi bek ko'p bo'lar inshaalloh taolo. O'zimizning iymon yemishi eng birinchi ortir. Shunga ko'ra o'zingning qayan chiqqaningni, ya'ni qayan kelganingni, tomirlaring qayan chiqqan, qaysi yerga, yerlikka tutashgan, ati-aning kim, abi bobang kim, ularning ati-anilari, abi bobolari kimlar, ularni bilirga tegishli mo'min musulmon kishiga. Мөэмин мөселман шуның белән генә үзенең киләчәген дәвам итә ала. Әнә күрәбез, шайтан ничек кенә булса да безне кисергә тырыша. Тарихны кисергә тырыша. Атасын, анасын белмәсен, бабасын, әбисен белмәсен. Әнә ничек котырта кайбер хәзер теге шушындый яшь кызыл башлы кешеләр, җегетләр, кызлар. Минем әти-әниемгә бәйләнешем юк. Ник юк дисәң, мин мөселман, ул мөселман түгел. Ла илаһа иллаллаһны әйтәме? Әйтә. Бисмилланы әйтәме? Әйтә. Мөхәммәд Расуллаһны таныймы? Таный. Алай булгач нишләп ул дин белән бәйләнеш юк дип әйтәсең? Коръәни Кәримдә, әлбәттә, мөхаҗирләр вә ансарлар рухи кардәшләр ди. Рухи кардәшләр. Ләкин кан кардәшлек, карендәшлек, карын дигән сүз рахым дигән сүзне аңлата. Ана карыны. Карендәшлек, кардәшлек, ягъни карендәшлек ул ансы куәтлерәк ди. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә үзе әйтә. Үзегезнең туганлыклары җепләрегезне өзмәгез ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйткән сүзе бар. Сыйлатур рахм ва катгур рахм. Сыйлатур рахм дигән сүз туганлык, кан кардәшлек җепләрен берләштерү. Шул булганда тормышың бәрәкәтле була. Катгур рахм, туганлык җепләрен өздең исә догаң кабул булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу катгый рәвештә әйткән, мин бу туганым белән аралашмыйм ди кайбер кеше әйтә. Мин монысы белән аралашмыйм. Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәссәламның мөбарәк авызыннан чыккан сүзләр катгур рахм бул дисә, догагыз кабул түгел. Дога дигән сүз нәрсә? Намаз дога, Коръән дога. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп итүебез дога, без шушы дога бәрабәрендә яшибез. Ни өчен бер дога укып җибәрәл дип әйтәләр безнең олылар яки гади кешеләр. Бер мәҗлес җыйдык та дога укыттык ди, Коръән укыттык дими. Дога укыттык. Ни өчен? Чөнки дога Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Аллаһ Тәгаләгә ялвару, намаз белән ялварабыз. Коръән белән ялварабыз. Тәсбихлар белән, тәһлилләр белән, тәкбирләр белән ялварабыз. Динне өйрәнү белән ялварабыз Аллаһ Тәгаләгә. Шуңа күрә менә бу мәсьәләгә кайтканда да, ягъни үзенең туганлык җепләрен сакламаган әти-әнисе турында сүз дә бармый. Җәннәт аналарның аяк астында. Анага каршы сүз тел тидерерлек түгел. Чөнки ана безне 9 ай буенча бер караңгылыктан икенче караңгылыкка, өченче караңгылыкка дип Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Шул вакытта канатларыгызны салындырыгыз, канатларыгызны каз кебек болай җәеп тормагыз әти-әниегез каршында ди. 40 яшькә җиткәч, әйт ди, Рабби, ирхамхума кама раббаяни сагиран. Алар мине кечкенә вакытта ничек астымны чистартканнар. Аузыма, үзләреннән аузымнар чәйнәп, өзеп мине ашатканнар да, миңа да, я Раббым, шундый бер хөрмәт күрсәтергә насыйп ит, дип әйтеп тора. Анда бит әйтми, төгәл менә мондый ана булсын, мондый ата булсын дип әйтми бүгенге көндәге. Ни өчен моны сөйлим? Әти-әнине хөрмәт итмәгән, тамырларын балта белән кискән бәндәләр надан, тәкәббер шайтанның ләшкәре, гаскәре булган бер кешеләр турында сүз бара. Ягъни кисәргә ярамый. Асма, Умми Гайшә радиаллаһу тәгалә анһаның апасы, әнисе килгәч, аның башка әниләре башка, әнисе иман китермәгән була. Арык белән борылып утыра әнисенә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи күзенә чалына. Ник алай утырасың әниеңә карата ди. Ул бит иман китермәгән, я Расулуллаһ ди. Китермәсә, шушы ислам мәсьәләләрендә, шәргый ислам мәсьәләләрендә, дини мәсьәләләрдә сиңа бер кабахәтлек, бер начар, бер киртә булып тора икән, ансын үтәме. Намаз укыма дип әйтә икән, әнием булдыра алмыйм. Намаз укырга тиешле мин. Ураза тотма дип әйтә икән, ураза тотмыйча булдыра алмыйм, Аллаһ Тәгаләгә ышанам. Ансын, ансына каршы чык. Ләкин калган эшләреңдә чәчең белән идән себер аның каршында ди. Әнисе имансыз, иман китермәгән әле ул вакытта. Чәчең белән җир себер әниең каршында. Чөнки әл-җәннә Тахта aqdami ummahatikum. Сезнең җәннәтегез әниегезнең аягының табан астында тузан булып тора. Аягының өстен түгел, аягының астын үбәргә кирәк әнә. Эрдоган әйтә төрекләрнең ниләре, президентлары. Әниемнең аягының астын үбәдер инде. Табанын, улым ник болай кыланасың дигәч, чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткән бит әнә. Шундый хәдисе бар. Аягының табаны астында тузан булып тора дип. Ягъни әти әнигә, әтинең нинди? Әтиегезнең керфек кагып кую. Әй, күз кысып кую. Ярар. Риза бәхиллеген белдерү. Җәннәт сезнең шунда ди, аталарыгызның керфек кагып куюында. Әниегезнең табан астында, аяк табан астында, әтиегезнең керфек кагып куюында. Ярар, улым, ярар, кызым, ризамын дигән бер ризалык белдерүендә. Шундый ниләрне Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хәдисләре белән шуны әйтеп торган вакытта нинди бит, нинди оятсызлык белән минем әтием мөселман түгел, минем әнием мөселман түгел, мин алар белән арамны өздем, мин алар белән аралашмыйм, мин туганнарым белән аралашмыйм, туганнарым аракы эчә, туганнарым тегеләй, болай, фәлән, фәсмәтән. Эчсә синекен эчми. Синекен эчсә дә, Аллаһ Тәгалә каршында ул җавап бирә. Синең мөселман буларак нәрсә өстеңдә? Үгет нәсихәт. Ад-дину нәсиха. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм катгый рәвештә әйтә, матур сүз белән, үгет нәсихәт белән динне таратыгыз, үзегездә күрсәтегез. Үзегездә дә күрсәтегез. Тамырларыгыз тирән булсын, тамырларыгыз нык булсын, мөмин мөселманнарның ди. Шул вакытта гына чәчәк ата тормышыбыз. Күз алдына бер нәрсә китерсәк, гади бер багана һәм агач. Ул багананы җиргә казып утыртабыз, шулай ук. Ләкин тамыры булмау аркасында ул ни ботагы юк, ни яфрагы юк, ни чәчәк атмый, ни җимеш бирми. Нинди генә фидан, нинди генә үсентене, агачны син җиргә казып утырт, тамыры булган агачны, фидан дип атала. Ягъни тамыры булган агачның бер үсентене шушылай җиргә шуны сугар, утырт, ул берничә елдан соң бик ихтимал белән иншалла тәгалә җимешен бирә башлаячак. Тамыры кирәк. Тамыры булмаса, юк. Ислам диненең тамыры булмаса, юк. Ничә елдан бирле кисәләр. Ничә елдан бирле мәзхәбтән аералар, галимнәрдән аералар. Яңа төрле бер реформистлар, Коръәнчеләр, чиста динчеләр, саф исламчылар. Шушы азатлыкка чакыручы ниндидер бер партиялар, ниндидер тегеләй, фәлән фәсмәтән. Ни өчен болар бөтенесе? Ни өчен бу секталар бөтенесе барлыкка килгән? Әти-әнидән аеру, туганнардан аеру, ватаннан аеру, дин исламның тарихыннан аеру. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнән аеру. Чөнки тарихыбыз дини яктан Мөхәммәд саллаллаһу барып, без аның өммәте, шунда барып бәйләнә. Милләтебез милләте Ибраһим. Ибраһим алейхиссәламның милләтеннән. Мөхәммәд саллаллаһу өммәтеннән. Аллаһ субхана тәгалә безгә шулай насыйп иткән. Милләтеңне белергә тиешсең. Аллаһка шөкер, горурланырлык дәрәҗәдәге милләтләребез бар. Мәсәлән, бирегә килгән кардәшләребез. Татары булсын, башкорты булсын, үзбәге булсын, таҗиге булсын, төреге булсын, әзербайҗаны булсын, башкасы шушы мөселман булган милләтләрнең бөек бер җыракка киткән тарихлары бар. Безнең үзебезнең биредәге җирлектәге татар башкортның тарихы. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһка шөкер. Без биредә Казанда шушы татарлар дип аталган безнең үзебезнең тарихыбыз. Менә нәкъ ничә 922 елда шушы көннәрдә 21 майда инде ул рәсми рәвештә болгарларның ислам динен кабул ителгән рәсми рәвештә төрки халыкларының иң беренчеләре булып төрки халыкларының Караханиларда да юк ул вакытта, Сасаниларда да юк ул вакытта, башкаларда да юк. Бар, мөселманнар бар, ләкин дәүләт буларак ул вакытта исламны кабул ителү иң беренче шушы болгарларда. Каян килеп чыкканнар? Ничек барлыкка килгәннәр? Пәйгамбәребез саллаллаһу төрки халыкларга карата булган бихисап хәдисләре дә бар. Төркиләр белән сугыш ачмагыз ди. Төрки халык. Теге бер милләт кенә түгел. Без бөтенебез дә төрки халыклар. Ибраһим галәйһиссәламның милләтеннән без. Аны да дәлиллиләр. Чөнки ул шушы Гыйжда һәм Ефрат, Тигр һәм Ефрат дигән җылгалар арасында шунда Месопотамиядә булган пәйгамбәр, шунда туган, шунда чыккан. Аның әнә шушы исбатлыйлар, чыганаклары да бар. Аның теле бүгенге көндәге якутлар, сахалар сөйләшә торган телгә якын булган тел диләр. Ул вакытта. Ансын да исбатлыйлар. Галимнәр исбатлап китереп чыгаралар. Шуңа күрә без милләт дибез. Ләкин бүгенге көндәге милләтләр кайчан гына барлыкка килә? Әле күптән түгел генә. Элеккегеләр бөтенесе бер милләт булып. Мөселманнар. Син татармы дип сорасалар, мин мөселман ди. Үзбәкме дип сорасалар, мин мөселман ди. Башкортмы дип сорасалар, мин мөселман. Таҗикмы дип сораса, мин мөселман. Аерым милләтләр юк, чөнки бер өммәт бар. Ләкин биредә үзебезнең халык буларак, болгарларның шулай кабул ителүе 922 елда менә шушы май аенда шушы Григориан шушы календары белән рәсми рәвештә инде Аллага шөкер шушындый бер карар кабул ителде. Бүгенге көндә әнә чаралар да бара. Төрле-төрле форумлар, хәләл форумлар, бүген Россия һәм ислам дөньясы дигән форум, иртәгә шушы ниләрнең бөтен Россиядәге булган имамларның җыелышы, аннан соң Болгар җыены. Болгар җыены барып, шәһри Болгарга барып, үзебезнең борынгы баш калабызга барып, бер чара күрсәтү. Аларга бер хөрмәт күрсәтү, бер дога кылу. Ләкин боларның караян килеп чыгыш 922 елга кадәр генә кабул иткәннәрме соң, шул вакытта гынамы кабул иткәннәр соң дигәндә, ерак тарихка мөрәҗәгать итсәк, инде 7-8 гасырда инде болгарлар исламны кабул иткәннәр. Каян килеп чыга? Халиковның шушы ранний булгарский городище дигән теге захоронение дигән китаплары бар, анда әйтелә. Шушы Олы Тархан дигән җирлектә, минем туган авылымның шушы җирлегендә казулар алып баралар 50 һәм 60 елларда, һәм шунда казыган вакытта зур бер зиярат ачылганнар. Биредә аны катнашкан кешеләр дә бардыр әле, авылдашлар. Шушыны ачалар да башлары көнбатышка таба, аяклары көнчыгышка таба. Шушылай жаткырганнар. Нәрсә дигән сүз? Мин мөселманнар гына, бөтенесе дә бер рәттән. Мин мөселманнар гына башны көнбатышка, аякны көнчыгышка яткырып, йөзне кыйблага таба бордырып торалар. Бу мөселманның каберләре. Аны төрлечә фаразлап карадылар. Имештер бу булгарларга кадәр булган теге элеккеге ниләр, скифлар, сарматлар, әллә кемнәр, әллә кемнәр. Юк. Халиков Аллаһ субхана тәгаләнең рәхмәте булсын ул кешегә, шушыны дәлилләде һәм күрсәтеп, инде аның бик күп ачышлары, шул ук Ундер дигән җирдә дә, шул ук Карсунь дигән Үлән өлкәсендә шушы бөтен ниләрне ачып, шуны күрсәтеп. Шулай ук инде башка Смирнов дигән кешеләрне, Мартынов дигән кешеләрне дә шушы элек-электән 600 еллар, 7 гасыр. 600 елларда инде биредә шулай ук исламны әнә кабул иткән булалар, исламдагы булган кешеләр хазарлар белән кергәнме, башкасы белән кергәнме, шушы Хорезм ягыннан килгәнме, шу Бухара якларыннан, Самарканд якларыннан килгән, Аллаһу алем. Килгән, ләкин дин ислам булган. Дин ислам булган. Һәм инде Аллаһ субхана тәгалә шундый дәрәҗәгә җиткергән, дин исламны кабул иткәннән соң бу халык, биредәге халык үзенең мөселман булганлыгы аркасында югары дәрәҗәдәге бер дәүләт тә төзи. Бөтен тирә-юньгә бүгенге көндәге шушы Рәсәй дигән төшенчә булмаган вакытта, башка да китерә алмаган вакытта, әле ул вакытта кыргый халыклар булган вакытта, әлбәттә, инде болар югары дәрәҗәдәге, югары мәдәниятлы, шушы югары алгарышка киткән югары цивилизациядәге дәүләт төзеп, инде шул ук Азия белән дә, шул ук Европасы белән ул вакытта белмим нинди дәрәҗәдә, Европасы ул вакытта шушы Рум дәүләтләре дип әйтик инде, Римский империя вакытлары булсын, башкалар булсын, шулар белән аралашып шундый дәрәҗәдә булганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм каян белгәнсең, төркиләр белән сугыша күрмәгез дип. Әлбәттә, моны бик инкар итәргә теләүчеләр бар кайберләре. Ләкин төрки халыклар белән сугыш башламагыз, алар сезгә һөҗүм итмичә торып. Киләчәге Бабурлар дәүләте 300-400 ел. Индустан, Пакистан бүгенге көндә. Османлы дәүләте 600 ел. Биредәге шушы Көнчыгыш Европа дип әйтик инде безнең 300-400 ел. Халыкларга күпме мәдәният, күпме динне тараталар. Азия булсын, шушы шушындагы җирлек булсын, Кавказ булсын, башка җирләр булсын, ягъни шушы безнең яши торган, төркиләрнең яши торган халыкларының яши торган территориясендә күпме-күпме халыкларны дингә китергәннәр. Чуашы булсын, башкасы булсын. Бүгенге көндә карасак, арабызда, мәсәлән, татарлар арасында шулкадәр болганчык, аларның кайсысы мари, кайсысы чуаш, кайсысы чын болгар икәнлеген аерып та алмый. Бөтенесе катнашкан, чөнки ислам динен кабул итәр өчен элек нәрсә булырга кирәк? Шушы халык булырга кирәк булган, телне өйрәнергә кирәк булган. Бүгенге көндә мин аңламыйм татарча дип әйтеп утырмаганнар. Телне өйрәнгәннәр. Башта телне өйрәнеп, шуның белән ислам динен дә кабул итеп, шулай аннан соң гореф-гадәтләрен ислам гореф-гадәтләренә керткәннәр. Анарга кадәр дә тарихыбыз буенча горурланырлык беренче Туран, шушы беренче төрек каганаты, икенче төрек каганаты, кыргыз каганаты, уйгур каганаты, Биарм дигән дәүләтләр Уралның теге ягында, биредәге күпме тураннар, туран бикәләр, Бик зур-зур дәүләтләр, бөтен Себер, бөтен ни, бу яклар. Күпме горурланырлык. Ислам динен кабул иткәч, күпме халык, әнә, мөселманнар икенче урында. Хәтта инде иң кысрыклы вакытларда да. Безне бу, бу җирлектә яулап алганнан соң да, әнә, гыйлемне ташламыйлар, мәдәниятне ташламыйлар. Безнең халыкка, ярый Азия халкы әле кайчан 1800 ничәнче елда гына яки 1900 1900-ләрдә генә Бохара, Коканлар, мәсәлән, кушылдылар. Аларга мөселманлык белән күпме яшәргә мөмкинлек булды. Безнең 500 ел эчендә ни бер мәктәпкә керергә мөмкинлек юк, ни бер җитәкчелек дигән төшенчә юк та юк. Мәктәптә укырлык мөмкинлек юк. Шуңа күрә мәчетләр тирәсендә мәдрәсәләр төзеп, халык артта калмасын дип арабыздан Хөсәен Фәезхановлар, Ибраһим Хәлфиннәр дәрәҗәсендәге Садри Максудилар, аннан соң югары-югары дәрәҗәдәге Сорбона, Оксфордларда, башка җирләрдә укырлык дәрәҗәдәге һәм шуның кадәр икән Исмәгыйль Гаспралы дәрәҗәсендәге бөтен халыкларга нинди гыйлем мәчет мәдрәсәсендә укып чыгып, 500 ел буенча кисә-кисә, кисә-кисә халык барыбер шушы дин аркасында, ислам дине аркасында ничек сакланып калган. Ислам дине безнең милләтебезнең, татар халкы турында әйтәм, башкалар да шулайдыр, үзе халкы үзенең тарихын яхшы белергә тиешле. Безнең милләттә татар дигәч, мөселманлыкны аңлата. Мөселман дигәч, татар дигәнлекне аңлата. Безнең җирлектә. Дин белән милләт безнең икесе бергә. Бер вакытта да аеры юк. Керәшен татарлары бар дигәндә нишләтәсең? Алар шулай сайлаган. Берникадәр кардәшләребез христиан динен сайлаган. Берникадәр кардәшләребез бәлки тәңречелектә калгандыр. Алла Тәгалә аларга хидаят бирсен, тәүфик бирсен. Ләкин безнең милләтебез һәр вакытта да милләт дигәндә дин күз алдында, дин дигәндә милләт күз алдында. Башка халыкларда да шулай ук. Мөселман дигән, милләтең ничек дигәндә дә мөселман дип яздырган. Аермаган. Мин татар дип яздырмаган, мин үзбәк дип яздырмаган, мин азәрбайҗан дип яздырмаган. Мин таҗик дип яздырмаган. Мөселман. Милләтең, нация мөселман. Шуның белән җырып чыкканнар. Бабаларымның горурланырлык Жигули тавында, Жигули дип атала Тольяттида. Жигули тавында Сүбәдәй баһадурның, ягъни Батый ханның ул вакытта булган полководецының иң көчле, куәтле булган армиясен җиңеп, әле Калка дигән елга буенда әле сугыш булмаган әле, әле ул барып җитмәгән. Ләкин шунда Җиңеп, шушы монголларның явын туктатып, аларны әсирлеккә, пленга алып, кире бирәм мин сезгә сезнең шушы яугирләрегезне, ягъни гаскәрләрегездәге булган солдатларыгызны, ләкин сез безгә ничек алмаштырабыз, ди. Мин сезгә, ди, Болгар ханы әйтә ул вакытта, ике солдатыгызны бирәм, сез миңа бер сарык бирерсез, ди. Бу сарык сугышы дип атала. Баранья битва. Урысчада. Бер сарыкка ике солдатыгызны бирәм. Сезнең ике солдатыгыз монголлар. Бер сарыкка тормыйлар, ди. Бик рисвайга төшәләр, бик позорный җиңелү монгол татарларының. Шул вакытта. Шуның белән дә горурланырлык. Ни өчен? Чөнки мөэмин мөселманнар берләшәләр, исламда берләшәләр. Шуңа күрә әнә башка җирләрдә дә мөэмин мөселманнар шуларны туктата алалар. Хәтта инде безнең әнә мәмлүкләр, бибарслар, нидәге шушы Мисырдагы, алар әнә каршы чыгып, бөтен монголларны тармар итәләр, төрки кардәшләребез шулай ук. Ни өчен? Чөнки исламда берләшкән. Исламны кабул иткән. Безнең халкыбыз да 922 елда кабул итеп, хәтта инде 1552 елга кадәре Казан җыгылганча кадәре нинди дәрәҗәдәге югары бер мәдәниятле бер тормыш төзиләр. Бөтен дөньяга танылган, бөтен дөньяга мәгълүм булган, Аллага шөкер дип әйтерлек. Ләкин берникадәр ара булган тарих, тарих ул тәкъдир. Тарихны сүгергә ярамый. Тарихны хөрмәт итәргә кирәк. Ләкин белергә кирәк, тарихны көчлеләр яза, җиңүчеләр яза. Аны да бер яклап кына карарга ярамый. Тарихыңны өйрәнергә кирәк. Үзеңнең ата-бабаларыңны белергә кирәк. Үзеңнең туганнарыңны белергә кирәк. Каян чыгышыңны белергә кирәк. Мөселман булганнармы? Нинди рәвештә булганнар? Нинди хәлләр күргәннәр? Кем булган? Әти югыйсә архивка карыйбыз да, бөтенесен мулласын, барсын крестьян, крестьян, крестьян дип язып куйганнар. Араларында укытучылар бар. Араларында зур-зур дәрәҗәдәге имамнар бар. Араларында зур-зур дәрәҗәдәге уңышларга җиткән кешеләр бар. Бөтенесен крестьян дип язганнар. Хәтта моны бу репрессия вакытындагы бабайларның шушы ниләрен, архивларын караганда да репрессированный местный крестьянин дип язып куйганнар. Мәсәлән, бабай укытучы, аны крестьянин дип язып куйганнар. Нишләтәсең? Шундый, шундый вакытлар булган. Ләкин белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Риваятләрен дә өйрәнергә кирәк. Туган җиреңне өйрәнергә кирәк. Ләкин иң олы ватаныбыз, ул да булса Аллаһ Субхана Тәгалә каршында. Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗигун. Ватаныбыздан килдек, ватаныбызга кайтабыз. Ватан дигән сүз Аллаһ Тәгалә каршында. Ләкин кечкенә ватаныбыз бар. Кайда туган, үскән, яши торган илебез, ул да ватан дип атала. Хуббул ватан минәл иман ди Пәйгамбәрбез саллаллаху. Ватаныңны сөю, ягъни монсы менә шушы яшәгән туган җирлегеңне сөю, ансы иманнан. Ә нинди дәрәҗәдә җылый. Мәдинәгә киткәч Мәккәне сагынып ничек җылый Пәйгамбәрбез саллаллаху. Әнисенең каберенә килеп җылап утыра. Әтисенең каберенә килеп догалар кылып җылап утыра. Үзен әнисе кебек караган Фатима Абу Талибның хатынының вафат булганнан соң өстендәге чапанын шушы каберенә сала, җиргә сала, салкын булмасын дип башта ләхеткә төшеп ятып карый. Икенче әни иттереп таный ул аны, чөнки анарда тәрбияләнә. Җайлы микән, түгел микән дип каберен казыгач. Абу Талибның хатыны Хәзрәти Галинең әнисенең шушы каберен вафат була да әнисе кебек күрә. Хәтта әнә аска бер нәрсә җәймиделәр дигәндә үзенең чапанын җәя, салкын булмасын әниемә ди. Нинди дәрәҗәдә үзенең тарихын белгән, хәтта Ибраһим галәйһиссәламгә кадәре үзенең шәҗәрәсен белгән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи. Кайсы гына Мәүлид шәрифләрне укыган вакытта да күрәбез, Мәүлидкә каршы чыгучыларга бер колакларына булсын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу нәселе турында да сөйләнелә анда. Миграҗы турында да сөйләнелә, тууы турында да сөйләнелә. Ни өчен боларга каршы чыгалар? Бидгать дигән булалар, тегеләй дигән булалар, болай дигән булалар. Тарихны кисер өчен. Мөселманнар тарихларын белмәсен өчен. Әнә теге багана кебек булсын өчен. Баганада ни тамыры юк, ни ботагы юк, ни яфрагы юк, ни бер нәрсәсе юк. Җимеш тә бирми. Ул багана. Бер никадәр вакыттан соң череп бетә ул. Багананың кирәге дә калмый. Агач Харун ар-Рашид берсендә әнә ат белән барган вакытта бер бабаң җирне тәпкели. Бер кечкенә генә шул фидан утырта, ягъни үсенте. Бабай нәрсә утыртасың ди. Хөрмә агачы утыртам, улым ди. Соң син бит аны нәрсәгә тырышасың? Сиңа хәзер 80-нән узган, бөкрәйгәнсең. Көч-хәл белән тәпкеңне кулыңда тотып торасың. Нәрсәгә син ник тырышасың? Ял ит инде ди. Улым ди, ял ит ди. Шу 200 елдан соң гына бит әле бирә. Бу хөрмәнең агачы, пальмасы 200 елдан соң гына хөрмә бирә башлый ди. Улым ди, безнең әтиләр утырткан, бабайлар утырткан хөрмәне ашыйбыз бит ди хәзер. Бездән соң килгәннәр дә шулай ашасын ди. Ягъни тамыры булганның җимеше бар. Милләтебезнең дә шулай ук. Бүгенге көндә дә менә шушы бик зур чаралар үтә. Аллаһының рәхмәте яусын җитәкчелеккә. Аллаһ Субхана Тәгалә бик олы бер хөрмәт күрсәткән безнең милләтебезгә. Дөресен әйткәндә, революциягә кадәр безнең милләтебез дә юк. Бөтенебезнең милләте юк. Кайберләре, әлбәттә, Россиягә кушылмаганнар, революциягә кадәр кушылмаганнарның, бәлки, Бохара, Хива кебек булган җирләрдә, бәлки, алар үзләренең милләтләрен мөселман буларак саклаганнар да, ләкин безнең кебек биредәге кебек. Ни өчен безнең әбиләр Ленин бабайга дога кылалар иде? Ике кешегә дога кылалар иде, дога кылганда кушып. Берсе әби патша Екатерина, икенче, икенче Ленин бабай. Ни өчен Ленин бабайга? Чөнки ул безгә милләт иттереп, безне халык иттереп, мөселман иттереп танытты. Аннан соң инде килгән вакытлар, Аллаһу әгъләм. Ләкин сүгергә, ачуланырга, шушылардан баш тартырга ярамый. Ни өчен? Тарих тәкъдир. Тарихта нәрсә генә булса да, тәкъдир. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә каршы чыкты исә, шуңа гыйсьянлык күрсәтте исә, аңа каршы бунтовать итте исә, кяфер булды. Тарихны сүгү, тәкъдирне сүгү. Тәкъдирне сүгү көферлек. Шуңа күрә чамаларга кирәк. Бүгенге көндә дә кабатлап әйтәм, инде зур чаралар бара. Бүгенге көндә дә дөньяга таныталар, мөселманнарын таныталар. Шулкадәр халыклар җыелган, төрле-төрле җирләрдән җыелган. Аллаһ Субхана Тәгалә уңышлар бирсен. Һәр барча мөселманнарыбызга, я Раббым, барлык мөмин мөселманнарга да, я Раббым, үзеңнең рәхмәтеңне иңдереп, ике дөнья рәхмәтен, ике дөнья нигъмәт хәсәнәтен бир. Раббым, бу дөньяда син риза булган синең сөекле тугры колларың булып яшәп, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, син риза булган дәрәҗәдәге, я Раббым, колларың булып, кыямәттә дә, Аллаһымма, синең каршыңда нурлар, йөзләребездән нурлар балкып торган һәм җәннәтләр белән шатландырылган бәндәләрең булуыбызны насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар.